Мин яңалыкка бер качан да каршы түгел, яңалык булырга тиеш, яңача җырлау, яңа интерпретация булырга тиеш, әмма ләкин аның нигезендә татар моңы булырга тиеш. Менә бу концертта татар моңы сакланган җырлар бар. Мәсәлән, миңа Алина Шәрифҗанованың Гөлҗамалы бик ошады. Аннан Сабир Сәйдәшевнең Әдрән диңгезе ошады. Калганнарында шулай инде яңалык бар, әмма ләкин İşte күбрәк кием күрсәтү үзләре артистларның үзләрен күрсәтүгә кырылган күбрәк. Әмма ләкин барыбер монда алга китеш бар минемчә. Һәм әгәр дә киләчәктә татар моңын югалтмыйча яңалык алып киләселәр, мин аларга рәхмәт әйтәм. Бүген Филис Кагировка значит мондый концерт ул кирәкми. Бу значит инде күренгән. Анда андыйлар күп түгел, аннар бер икенчесе. Безгә бит хәзер инде Татарстанга Көнбатыш, Запад уровеньне чыгарга вакыт. Без әле һаман да шушы дала моңы белән яшәп киләбез күбрәк. Ә менә монда инде бу бизәлеше, тотышы йырчыларның тумыштан вокаллары бик артык значит көчле булмаса да, менә шушында менә халыкка ничек ошый. Билгелеләр арасыннан менә бик матур гына бит инде чыгыш ясады Раяз Фасихов. Шен, значит, татарның популяр җыры белән, футбол белән, хоккейның уровеньдәге болельщиклар белән опера караучы кешеләрнең аермасы бар. Дөнья белән җитәкчелек итүчеләр карый операны, балетны. Бу иң югары, значит, инде искусство дип атала. Әлбәттә, фикер төрлелеге бар. Минем үземдә дә ике кеше көрәшә, бер яклап да кабул итә бу концертны. Яңача, ләкин менә шушы мизгел өчен яхшы проект, ә менә аңардан соң нәрсә була, нәрсә китерәчәк бу проект. Без инде Калиб яңа буын җыены белән мондый үзгәрешләр җилен 3 ел элек башлаган идек. Һәм менә миңа мәсәлән иң ошаган номерларның берсе ул Алина Шәрифҗанова булды. Һәм мин бик сөендем шушы шәмдәләр җырын инде ул Калиб кысаларында башкарып тамашачыны шаккаттырган иде. Монда бар аранжировка гына. Мәсәлән, консерватория студенты Айгөл Гардисламовандан мин күбрәк көттем. Ләкин аңа гына башка җыр биргәннәр. Чөнки мин ул кызны беләм, консерваториядә эшләгән кеше буларак, һәм аның мөмкинлекләрен беләм. Ягъни менә ачылып бетмәде. Ә булай тулайым алганда, менә бу кич өчен бик яхшы концерт, ләкин аның киләчәге булсын иде. Яңа җырлар, менә шагыйрь, композитор, яңа башкаручы күрәсе килә, ниндидер чыннан да эстрадага үзгәреш кертсен өчен яңа иҗат җимешләре кирәк. Халык арасында җилгә чыккан акчалар концерты дип атыйлар моны. Шуңа күрә деньги на ветер дип атыйлар. Менәме? Әйе, җилгә чыккан акчалар концерты дип. Шуңа күрә ничек дип әйтим, мондый аранжировкалар әйбәт, ләкин мондый аранжировкалар безнең 70-80 елларда безнең татар эстрадасы җырланган җырлар инде булар. Шундый рәвештә җырлыйлар, уйлыйлар иде. Үзебезнекеләр дә шул кадәр акча түләмичә дә. Шуңа күрә үзгәреш кирәк, аслында сүздә турыда күптән әйтеп киләләр. Ләкин шул укытучылар белән түгел, минемчә, минем фикерем сайлап алып, аларны чит илгә җибәрәк. Күпме биргәндә шуңа бир алар бурчы бирә алмый инде. Әллә үзгәреш күрмәдең әле син? Юк, әле үзгәреш күрмәдем. Күпсе не дотягивает, җырчылар җырлый алмый. То алыста бар, то өскә там. Шуңа күрә җилгә чыккан акчалар концерт.